Qozanda Aşışlar ile Bütün Россия videoroliklar konkursunda жеңүүчеләрне каршы алдылар. Илнең төрле төбәкләреннән 100 укучы Россия шәһәрләре буйлап сәяхәткә чыкты. Сәяхәт Түбән Новгород, Киров шәһәрләре аша уза. Иң яхшы videороliklar авторлары бер көнне Татарстан башкаласында үткәрә. Яңа көнне алар яңа шәһәрдә каршы ала. Үзләре өчен Россия шәһәрләре картасын ачалар. Илнең төрле төбәкләреннән 100 бала, алар барысы да Aşışlar ile Bütün Россия видеороликлар конкурсында җиңүчеләр. Каждый город мы посещаем по образовательно-туристической методологии. Без һәр шәһәргә үзенчәлекле туристик белем бирү алымнарын өйрәнү өчен киләбез. Безнең проектлар предприятиеларда булуны да, инновацион стартларны да, мәдәни объектларны да, телләр, гырыф-гадәтләрне дә үз иченә ала. Һәр җирдә балалар яңалык күрәләр, шушы урыннарның үзенчәлекләрен өйрәнәләр. Барлык катнашучылар да үз шәһәрләре һәм төбәкләре турында видеоролик төшергән. 25 мең гаризадан 100 откан. Җиңүчеләр арасында Казанның 9-нчы гимназиясе укучылары, сыйныфташлар Варя һәм Вера да бар. Я снимала про центральную улицу Баумана в Казани. Мин Бауман урамы турында ролик төшердем. Проектта җиңүчеләр арасында булуыма шатмын. Казанда беренче тапкыр турист буларак йөрим. Вообще мне все путешествие нравится. Миңа сәяхәт бик ошый. Шул кадәр яңа шәһәрләр, онытылмас хис кичерешләр. Мин туган шәһәремдә булуыма бик шат. Ә Казан бай программа әзерләгән. Любое открытие для человека это очень важно. Без балаларны көтеп алдык. 15-17 яшьтә алар шәһәрне үзләренчә ача, үзләренчә бәяли. Башкаланың истәлекле урыннарын күрсәтәбез. Барлык күргәннәрен видеога язып баралар. Кайберәүләр хәтта үзләренең сәяхәте турында фильмнарда төшерергә җыена. Ләлә Зайнуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.